Стэн абый. Не үшін бір кімді мен еткенлерге ашанмай? Шайтан алғыры. Біздің көз алдында хаман сайыр вақиғалар болып тұра. Життейінді күрмәмішке салышырға, түбіне түшінірге керек. Бу җирләр серләргә чуалып беткән. 100 тапкыр әйттем бит инде, Gravity Falls гап-гади шәһәр. Гадәттән тыш хәлләрнең булганы юк монда. Хәзер үк китегез моннан! Элек алар дус булганнар, соңыннан ахмак булып беткәннәр. Вәгъдә бир, ахмакка калып акылыңны югалта күрмә. Сеннән дә ахмаграк була алмам инде. Тыныч йокы, ахмак. Тыныч йокы, ахмак. Ни үшін мен сен ашанырға тиішсің әлі? Мұнда бір кімді ашаныш тудырмай. Бер генә нәрсә әйтәм сезгә. Шулай дәртләнеп йөрүегез яхшыга китермәячәк.